Тәмсез каләмдәшләр, чыннан да менә без үзебезнең, сезнең өчен дә, минем үзем өчен дә мөһим булган кечкенә генә дип әйтик инде, ләкин шул вакытта әһәмиятле булган дәресебезне башлыйбыз. Безнең һәммәбезнең дә һәр язучының, һәр шагыйрьнең аның әдәбиятка килү юлы үзенчә, төрлечә, үзгәчә. Кемнәрдер аны яшьли, инде шагыйрь булып таныла, редакциядә дә эшли, һәрвакыт актив иҗатта була. Кемнәрдер, киресенчә, соңлап килә яки югалып ала, яңадан кайта. Шуңа күрә ул шуның белән кызыклы да, чөнки әдәбият ул нәкъ менә шундый төрле шәхесләр, төрле кешеләр, төрле язучылар булганга күрә үзенчә кызыклы да булып тора. Әйткәнемчә, һәр кеше бит инде үз юлын үтә. Инде күпмедер дәрәҗәдә тәҗрибәмнән чыгып инде сезнең белән кайбер нечкәлекләрне бүлешәсем килә. Бу ниндидер акыл сату да түгел, ниндидер теге югары төшенчә дә түгел, ләкин ихлас күңелдән менә күпмедер дәрәҗәдә үзем үткән юлны сезнең белән дә бүлешәсем килә. Әдәбият кешесе өчен, яшь каләм иясе өчен барыбер дүрт нәрсәне төп нәрсә дип саныйм инде. Алар һичшиксез булырга тиештер. Аның беренчесе, әлбәттә, сәләт оеткысы, талант оеткысы булу. Менә ничә гасырлар дәвамында бит инде язучылыкның серен төшенергә омтылалар, аны эзлиләр. Менә шушы сәләт оеткысы булу, сәләт бирелү, ул инде мөгаен менә шушы сер өлеше менә шуңа туры киләдер. Ул инде Аллаһ Тәгаләдән бирелгән. Ул кемдәдер шактый мул бирелә, кемгәдер аз гына бирелә, ләкин аның булуы барыбер мөһим. Аны инде яшь кеше үзе күреп алып, үзе аңлап, үзендә сәләт булуын тоеп иҗат итәргә яшәргә тиеш. Ләкин ул иң беренче шартларның берсе булса да, иң мөһиме, икенче баганасы иҗатта ул тырышлык дип саныйм мин. Ул менә шушы булган сәләт алга таба ничек булып китә, нинди дәрәҗәгә җитә, ул менә шушы тырышлыкка бәйле. Тырышлык инде ул бик киң төшенчә. Аңа иң беренче чиратта, әлбәттә, белем алу, уку, үз-үзеңне үстерү керә. Еш кына сорыйлар бездән дә нәрсә укырга, ничек укырга. Иң беренче чиратта, әлбәттә, барыбер үзебезнең татар классикасын, дөнья классикасын укый башларга кирәк. Ул инде мәктәп программасында бар. Алга таба инде һәркемнең үзенең юнәлеше барлыкка килә башлагач, ул үзе сайлый инде. Кайсы иҗатчы аңның ошый, кайсысы аның өчен кызыклы, иҗаты эчендә. Юкка гына татар халык мәкальләрендә иң күп мәкаль теге укыгыз, белем алыгыз дип әйтмәгәндер. Менә ул безнең иҗатчы кеше өчен дә нәкъ менә шушы тырышлык мөһим. Сәләте мул булып, тырышмыйча, үзен укымыйча, белем алмыйча югалган кешеләр дә күп. Инде сәләте уртача гына булып та, инде калкып чыгып, бик матур әсәрләр тудырган кешеләр дә бар. Әйткәнемчә, бу иң мөһим шартларның берсе. Аннан соң барыбер менә ул бит инде киң караш ачыла, горизонт ачыла укыган саен. Әле хәтта менә дөньяда бит сюжетлар алар шактый аз. Аны Рабит Абатулла инде санын да әйткән, әллә 33 дидер шунда, әллә 34. Менә шуңа күрә ул беренче чиратта кабатлап язмас өчен дә кирәк. Икенчедән башкаларны аңлар өчен дә кирәк. Бу гомумән кешене үстерә таңлайбыр инде. Аннан соң, мәсәлән, әдәби тәрҗемәне дә мин шулай ук шушы тырышлыкка кертер идем. Яшь вакытта, әле каләмчалый гына башлаган вакытта, нәкъ менә үзенең шаткан хикәяләрне, мин дә проза турында күбрәк сөйлим бит инде, прозаик буларак. Әйтик, хәтта повестьтан өзекләрне тәрҗемә итеп карарга бик файдалы. Ул беренчедән ритмны зур язучының тоерга да ярдәм итә. Һәм телне тәрҗемә иткәндә үзеңнең никадәр татар телен, үзеңнең ана телеңне белүең дә шунда аңлашыла. Шуңа күрә менә иренмичә үзеңә ошаган әсәрләргә тәрҗемә итеп карарга, аны редакциягә тәкъдим итәргә мөмкин, үзең өчен дә. Ул да яхшы юнәлеш дип саныйм. Эрнест Хемингуэй әйткәнме, 3 ел газетада эшләп алсаң, әйбәт дигән инде ул. 3 ел газетада эшләп алу минем өчен бик кызыклы булды. Беренчедән дөнья күрергә дә, яңа кешеләр табырга, яңа геройлар табырга, икенчедән эшләргә өйрәтә. Чыннан да менә эшләргә өйрәтә дигән әйбер өчен генә әйттем мин моны. Проза өчен эшләү мөһим. Әйтик, зур повестьны эшләгәндә айлар буе эш өстәле артында янында утырырга кирәк. Үзеңне теге каякта мәҗбүр дә итәргә кирәк. Чөнки ул үзегез дә беләсез, илһам була, язасы килгән чаклар була. Ләкин менә шул вакытта үзеңне инде теге мәҗбүриләп тә, бәлки шушы эшне эшләгәндә, шушы илһам ташып торганда эшләп калырга кирәк. Менә шушы тырышлык, әйткәнемчә, ул иң мөһиме. Аннан соң язучы кеше өчен өченчесе аның иҗади мөхит бик мөһим. Иҗади мөхит инде ул менә ул шулай ук киң төшенчә. Мәсәлән, безнең
үзебезнең чордан да дип әйтик, күп кенә талантлы егетләр, кызлар, алар башка өлкәләргә киттеләр, яки инде бөтенләй Казаннан читкә, татар дөньясыннан читкә киттеләр дә югалдылар. Менә гадәттә шушы әдәбият дөньясында үз исемен тапкан кешеләр, алар шушы Казан тирәсенә, Чаллы тирәсенә, әйтик, Әлмәт тирәсенә, алар шушы редакцияләрдә актив иҗат итәләр. Гомумән алганда, язучы кеше өчен үзенең рухташын табу, үзенең менә шушы әдәбиятны ярата торган кешене табу бик мөһим. Ул үзеңне дә үстерә, шушы үзенә күрә фикерләшүләр, аралашулар сине баетып җибәрә. Ул әлбәттә әдәбият белән генә шикләнми. Иҗади мөхит, ул инде театрлар, музыка сәнгате, рәсем сәнгате, башкасы. Никадәр менә шушы композиторлар белән шагыйрьләр, мәсәлән, шуңа күрә ул иҗади мөхит безнең һәммәбез өчен дә мөһим. Шушы иҗат лабораторияләре, конкурслар, булар барысы да шунда керә. Әйтик, менә безнең быелгы яңа исем проектының да катнашкан бер шәп кенә язучы кызыбыз миңа үзе әйтте инде, шушы Рауль Фәйзуллин белән бергә балык бистәсенә барып кайткач, аның музеен күреп, шәхеснең туган нигезен күреп, авылын күреп, аның белән көне буе аралашкач, шул тәэсирдән менә дигән хикәя язган. Ул хикәя, әйтик, безнең теләсә кайсы әдәби журналыбызда бастырылыр. Димәк, менә шушы иҗади мөхит турында сөйли инде бу. Ул аны этәргеч биргән, язарга этәргеч биргән, тәэсир иткән, шушы зур язучы белән күрешү, башка каләмдәшләре белән күрешү. Шуңа күрә иҗади мөхиттән яшь каләм иясе генә түгел, гомумән танылган каләм ияләре дә алар аерылырга тиеш түгел. Чөнки бу безнең әйткәнемчә карашыбызны киңәйтә, алга этәрә. Теге 4нче багана дип әйтик инде минем өчен ул шәхес булу. Шәхес булырга омтылу, битараф булмау дип әйтергә мин аны. Гадәттә менә мәктәп яшендә инде каләм ияләре, яшь каләм ияләре, алар аерылып тора. Алар һәрвакыт укытучыга җайсызрак сорау бирәләр, башка төрле сорау бирәләр, актив булалар. Аларның һаман нәрсәдер бер шей. Инде бу инде битараф булмау, шулай ул язучылыкның бер билгесе. Сине, әйтик, классташларыңның, синең ташларыңның уңышлары да сөендерә. Яки ниндидер бер кимчелек, җитешсезлек, ниндидер дөрес булмаган вакыйга сине тетрәндерә. Син ул хакта я шигырь юлларына белән язасың син аны, яисә мәкалә әйтеп эшлисең, яисә проза була. Бу инде менә язучының өчен ул бик зур бер үзенчәлеге, битараф булмау. Сөенеч белән дә уртаклашасы килә, куаныч белән, көенеч белән дә. Һәм менә шушы нәрсә ул алга таба шәхес булуга таба да китерәдер, чөнки менә язучыларыбызның күпчелеге, игътибар итсәгез, алар инде бигрәк тә танылган язучылары, киң җәмәгатьчелеккә билгеләре, алар бер генә проблемадан да читтә калмый. Алар менә ул язучы өчен ул шулай ук аның шәхесен билгели торган нәрсә, тел проблемасы булсынмы, ниндидер теге әхлаксызлык күренеше булсынмы, гадәттә танылган да һәм инде күренекле язучылар үз фикерен белдерә. Һәм моның өчен әлбәттә шәхес булу, әйтә алу кирәк. Һәм менә шушы иҗат кешесе өчен дә мин инде бигрәк тә яшьләргә дә шәхес булырга омтылу булырга тиеш дип саныйм. Менә минем кыскача гына теге бу үземнең тәҗрибәмнән чыгып, сезгә менә ихлас күңелдән шушы үзенчәлекләр белән уртаклаштым. Бәлки бу кемгәдер бөтенләй туры килмәс, ул да аңлашыла, чөнки кемдер моны кабул итер. Чыннан да шушы иҗат кешесе өчен мөһим дип әйтер. Әйткәнемчә, әдәбият дөньясы ул шул хәтле үзе бер дәрья. Анда без һәммәбез я корабльмебез, йомычкамы, көймәме, төрлечә йөзәбез. Ләкин без шуның белән кызыклы да. Дөресен әйткәндә, менә шушы яңа исем проектындагы яшьләрнең иҗаты белән танышкач, мин бер нәрсәгә инандым, алар бик талантлы. Араларында инде шушы хәтта мәктәптә укыганда ук, мәктәп яшендә ук инде хикәя жанрының бөтен нечкәлекләрен белеп иҗат итәләр. Аларда белем базасы бар. Шуннан да менә бу мине бик куандырды. Аларга оятка бирелгән яхшы гына. Ләкин безнең татар язучысының аның бер шул хәтле үзенчәлеге бар. Гадәттә дөнья әдәбиятында булсын, рус әдәбиятында булсын, язучы ул үзенең әсәре белән генә бәйле. Ә безнең татар язучысына әле бер зур миссия да йөкләнгән. Ул безнең милләтне яклаучы, телебезне саклаучы һәм безнең язучының, татар язучысының әле иҗаты, хәрәкәте менә шушы үзенчәлек белән дә билгеләнә. Шул яктан караганда безнең
яшьләребезгә барыбер милли үзаңны көчәйтергә кирәк дип исәплим һәм теге үзебезнең милләтеңә карата барыбер теге яклаучы киләчәктә яклаучы буласын аңлап эш итәргә кирәк яшьтән үк һәм үзеңнең милләтеңне яратырга кирәк. Ул яктан караганда менә нәкъ менә аңлап эш итәргә кирәк безнең әдәбиятыбызның аның киләчәге барлыгын һәм аның киләчәге нәкъ менә сездән тора. Шуңа күрә әз генә активрак, әз генә теге вакытлы мәсәлән әйтик кече конкурсларда жюри булганда да күрәм, әйтик мәктәп балалары 17 яшькә кадәр шул хәтле күп. Араларында менә дигән талантлы балалар бар. Ләкин 18-20 яшьтә без аларның күбесен югалтабыз. Бу инде теге әлбәттә башка профессиялар белән дә бәйле, башкасы да, ләкин шушы талантлы балаларны, егетләр, кызларны югалту бик авыр. Чөнки нәкъ менә алар безнең милләтебезнең киләчәге. Шуңа күрә мин сездән менә алдан ук шушы үзегезнең шәхес итеп күрүегезне теләр идем. Мин үзем соңгы вакытларда документаль китаплар укыйм инде. Мәсәлән, бүгенге көндә укыганымны сорасагыз, әгәр мин Мостай Кәримнең башкорт телендә 10-нчы томында көндәлекләрне укып ятам. Исем китеп инде шул хәл ошатып. Шулай ук мин бик ошаткан идем Сомерсет Моинның заманында. Мин дә чит ил әдәбиятын әйтәм соң инде. Шушы үзенең нәкъ менә документаль ничек язучы булуын, ничек итеп драматургиягә керүен, ничек итеп прозаик булып танылуын, нәкъ менә шул хәтле кызыклы формада бирелгән иде. Мин аны шактый күптән укыдым инде. Ләкин шундый дөнья күләм танылган язучыларның үткән юлын уку бик кызыклы. Безнең әдәби журналларны укып бару кирәк. Ул инде бүгенге көн сулышын белү өчен, бу инде Казан утлары журналы да, Мәйдан журналы да, Идел журналы, монда һәммәсе төрле авторлар. Гомумән ул бүгенге көн сулышын күреп бару өчен кирәк. Язучы кеше әдәби процесста актив катнашырга тиеш. Минем шундый фикерем бар. Барыбер язучы ул билгеләнгән инде барыбер күпмедер дәрәҗәдә. Әгәр ул билгеләнмәсә, никадәр генә кеше тырышса да, минемчә ул нидер халык күңеленә үтеп керә торган күп киң җәмәгатьчелеккә тәэсир итә торган әсәрләр тудыра алмыйдыр дип уйлыйм мин. Әмма дә ләкин әйткәнемчә, шушы үзенең тырышлыгы белән әз генә сәләтле булган кеше дә ул зур язучы булып, шәхес булып җитешә ала. Менә бу яңа исем конкурсында катнашкан егетләр, кызлар алар шактый актив. Менә без алар белән төрле районнарда булдык, төрле музейларда булдык, хәтта татар литературасына да барып җиттек. Бу инде аларның карашларын киңәйтү, горизонтларын киңәйтү, дөньяның теге әдрәк башка шәхесләрне күрүләрен теләдек инде. Безнең татар дөньясын күбрәк ачуларын теләдек. Әллә дә ләкин безнең менә күп кенә талантлы яшьләр тыйнаклык саклап инде мондый проектлардан читтә кала киләләр. Алар инде ояларга да мөмкин. Араларында мәсәлән шул яхшы әсәрләр тудырып та аны күрсәтергә оялучылар бар. Чөнки ул беренче мәхәббәтенә багышланган булырга мөмкин шигырь, үзе өчен генә бит инде күрсәтәсе килми. Ул менә дигән шигырь булырга мөмкин. Мин андый яшьләргә шушындый проектларда, конкурсларда катнашырга киңәш итәр идем. Чөнки алар үзләренә якын кешеләрне табачаклар, рухлары өчен якын кешеләрне, аларның бөтенләй иҗатлары икенче юлдан китәчәк. Алар үзләрендә ышаныч табачак һәм үзләренең иҗатларының никадәр кирәк икәнен күрәчәкләр. Әйтик, үземнең мисалдан гына да мин үземне мәсәлән язучылык әйтик сәләтемә шикләнеп тә түгел инде. Ничек дип әйтим инде, мәсәлән, бик ул кадәр язучылык киләчәгемә ышанмый йөргән вакытларда хикәяләремне Идел ашарларга дигән конкурска җибәрдем дә һәм шунда гран-при алгач, мин үзем өчен инде теге катгый карарга килдем. Мин шушы юлдан китәм дип. Менә ул үзен үзе эзләгән яшьләр өчен менә мондый проектлар, бигрәк тә яңа исем, ул бик кирәкле. Шуңа күрә катнашыгыз, көтәбез. Безнең әле ачылмаган язучыларыбыз да, укучыларыбыз да белмәгән талантларыбыз, яшь талантларыбыз күп. Әдәбият дөньясы инде ул әйткәнемчә үзенчәлекле булуы белән кызыклы. Анда безнең өлкән язучыларыбыз бар. Алар кызыклы әсәрләр иҗат итә, урта буын бар. Ләкин аның киләчәге дә, бүгенгесе дә хәтта ул яшьләргә бәйле. Әгәр шул яшьләр алар шишмә кебек инде, шушы безнең әдәбият дәрьясының шишмәсе кебек. Шул шишмәләр килмәсә, безнең дәрьябызда дулкыннары да күтәрелми, ул бик тыныч калачак. Шуңа күрә безгә менә сезнең килүегез, шишмәләрнең килүе кирәк, бик мөһим. Һәм инде
Biz sizge yaş ijatçılar ümit bağlıyız. Sizin eserleringizge, özüngizge. Şuna göre bizning edebiyatımızın kileşegi sizge belli.